Ике көнгә Башкалабыз Казан Мөслим районына күчте. Ямле ык буенда урнашкан Мөслим районында 2 июльдә бәйрәм концерты, 3 июль көнне бөтен Россия авыл сабантуе узды. Бәйрәмнән хәбәрчебез Алия Галиуллина репортажы. Бөтен Россия авыл сабантуе оештыру масштабы белән федераль дәрәҗәдәгесеннән бер дә ким түгел. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов Мөслим районының атаклы шәхесләренә махсус бүләкләр тапшырды һәм сабантуе белән тәбрикләде. Хәерле көн, кадерле дуслар, сабантуй кунаклары, һәммәгезгә дә исәнлек, саулык. Менә монда бүген бөтен Россия авыл сабантуена 45 өлкәдән, Россия өлкәсеннән 550 делегат. Сезне чын күңелдән Татарстан Республикасында сәламлыйбыз һәм безнең сабантуйларыбыз матур, уңышлы үтер дип ышанабыз. Сезгә монда килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Оештыру дәрәҗәсе югары булуга да дәлилләр күп. Ачылу тантанасы әдәби-музыкаль композиция белән башланып китүе, вакыт елгасы күргәзмәсе, төбәкләрнең ишек алды милли күргәзмәләре бәйрәмнең тагын бер алыштыргысыз бизәге булып торды. Гомумән, мәйданның әкияти матур җирдә урнашуы үзе генә дә бәйрәм рухы өстәде. Хөрмәтле кунаклар арасында җәмәгать эшлеклеләре, төрле төбәк вәкилләре, дин әһелләре дә бар иде. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Әлбәттә инде бу чит төбәкләрдә, әләзәндә дә булды, Булаткага да бардык без, теге итә җирләрдә буладыр, үзебезнең Татарстанда булмаган нәшп шадыр, менә бик сөенечле хәл. Без ел сайын катнашырга тырышабыз. Читтәрәк булса безгә кыенрак, барырга кирәк. Аллаһка шөкер, Татарстаныбызда уза, шуңа күрә Аллаһка шөкер дип әйтәбез. Сабантуй бөтен милләттәшләребезне, ватандашларыбызны җыеп, шушы үзебезнең гореф-гадәтләребезне, булган мәдәниятебезне, мәгърифәтебезне җиткерү әлбәттә инде бу зур нигъмәт, Аллаһның бер зур нигъмәте. Һәм инде президентыбызның да булуы бу бик мәртәбәле бәйрәмнең тагын да югары дәрәҗәдә үтүенә бер сәбәпче булды. Киләчәктә дә шулай татар җыенын җыя торган урыннарыбыз булса, һәр вакытта шулай телебез, милләтебез өчен хезмәт итеп яшәү инде Аллаһның бер зур нигъмәте. 11-нче бөтен Россия авыл сабантуе ат чабышында Татарстан президенты кубогына һәм махсус бүләк машинага Марий Эл Республикасы егете Александр Александров ия булды. Ә инде сабантуйның йөзек кашы булган көрәш мәйданын тотучы ветераннар бәйрәм илнең кайсы почмагында булмасын канатланып очып килеп җитә. Дөнья чемпионы Хабил Бикташев та мин сабантуе мәйданында туып үскән батыр ди. Бүген дә ул бирегә туганнары, дуслары белән килгән. Bir Sabantuy'da mı kaldırmayayım? Min потому что Sabantuy'da tuğup üsken batır nastayaşı. Big matur beyrem Allah-u Teala şul beyremlerini saklap kalırga Tatarlarga yazsın. Tillerini saklap kalırga yazsın. Tataristan'a big zor rahmetli. Mınaşlay bizni çakırıp kuna gitken için. Бүгенге көндә безнең көрәш татар һәм башка милләтенеке төп спорт түрі булып сакланып калырга тиеш. Безгә бу бәйрәм сабантуйлар бик кирәкле дип саныймын. Безгә бердәм булып, бергә булып, тату гына яшәргә амин. Татарстан президентына, Мөслим районы башлагына бик зур рәхмәт. Монда бәйрәм өчен сезгә телим саулык, сәламәтлек, уңышлар. Мәйданда көч сынашкан һәрбер көрәшче диярлек чемпион исемен йөртә. Бик матур, оста, чын татарча көрәшкәннән соң абсолют батыр булып Муса Галләмов танылды. Ләкин батырлар өчен көрәш моның белән генә тәмамланмады. 7 авырлык категориясендә беренчелекне алган батырлар төп бүләккә дәгъва кылучылар булып, жирәбә салып машина өчен көрәште. Шулай итеп машина ачкычы Чаллы егете Ранис Гыйлаҗетдиновныкы булды. Сабантуйлар бик әйбәт бара. Бөтен монда күп үземнең элекке Казанда бергә укыган дусларымны күрдем. Бергә спорт белән шөгыльләнгән көрәшкән егетләребезне чараттым. Бик әйбәт матур ясаганнар, сабантуйны бик килешле спортларны. Мин үзем герой спорт белән чемпион Россия. Шул спорттан бик чыгасы килми. Халыкны ял иттергән өчен бәйрәм санасын бик Аллаһ рәхмәт көтсен. Ноғайлардан сезгә байраңызга котлаймын. Сезгә бәріңізге де ден саулык, нәсіп, yorayмын. Килеп төштек татар авылының сабантуена.
Йөрәгебезгә бал булып калды. Без кинәнеп китәбез моннан. Зур рәхмәт уздырган өчен. Матур уеннар, мәйданнар, иншаллах, күрешергә насыйп булсын. 2нче елга инде Республика Мордовия. Сабан туенда милли бәйрәмнең күчмә символы Мордовия хөкүмәте рәисе вазифаларын үтәүче Владимир Сидоровка тапшырылды. Киләсе 2022 елда 12нче Бөтен Россия авыл сабан туе Ләмберә районы Аксюн авылында узар дип көтелә. Алия Галиуллина, Ире Хамидуллин, Татарстан яңалыклары өчен Мөслим районыннан.